Bugün Ulyansk өлкәсе мәчетләр саны буенча Идел буе төбәгендә беренче өчлеккә керә. Бүген Борынгы Сембер төбәгендәге шәһәр һәм авылларда 128 мәдрәсә һәм мәчет эшләп тора. Менә бүген Самара Ульяновск Чабаксай юлы буенда чираттагы мәчет файдалануга тапшырыла. Әле тагы 4 мәчет салынып тора, иншалла. Поэтому Әлхамдулилла шөкер, Аллах разы булсын, шул егетләребезгә саулык, сәламәтлек булсын. Алар бергәләшеп, бер егетебез килде, манараларны фасадын ясыйм, бер килде егет. İki егет килделәр дә, манараларын бастырабыз ди. Өченчеләре килде, тәрәзләрен куйдык. Ишлай әлхамдулилла, Аллаһның рәхмәте белән бергәләшеп, бердәмләшеп шул мәчетне бастырдык, әлхамдулилла. Моннан 7 ел элек төзелә башлаган әлеге мәчет чын мәгънәсендә тагын бер кат Ульяновск татарларының бердәмлеген һәм күп милләтле төбәкнең үзара дуслыгын дәлилләде. Вали Джамал строилась общими усилиями в атмосфере братства, дружбы и созидания. Тысячи ульяновцев, люди разных национальностей, друзья из других регионов и стран нам очень помогали. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та мәчет төзүдә катнашучыларга соклануын белдереп, изге теләкләрен юллады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дин кардәшләрем, кунаклар, сезне чын күңелдән бүгенге зур тантана мәчет ачу тантанасы белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Шушы изге эштә катнашкан һәммәгезгә дә бик зур рәхмәтләр. Татарстан рәисе әлеге изге эшкә үз хәләл малларыннан өлеш чыгарып, еллар дәвамында динебезне саклауга һәм үстерүгә ярдәм итүчеләргә республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Шәһәр читеннән узучы зур юл буендагы бу мәчетне төзү өчен танылган эшмәкәр Наил Алимов 2017 елда башлап җибәрә. Аңа әбисе Лейли Джамал исемен куярга ниятли. Минем Лейли Джамал әби иде бит. Аның тормышы бик авыр иде. Илек замандан 9 баладан 7 бала үлгән. 2 бала гына калды. Минем әни тагын. Чыннан да 1000 кеше сыйдырышлы мондый мәхәббәт мәчет ачылу семберләр өчен күптән көтелгән зур вакыйга. Бөтен йөрәгем шатлык белән тулган. Әлхамдулилла, тирәгә карыйм да. Халык та җыелды. Бу мәчет бер вакытта да бушамасын иде. Һәр вакыт içində азан яңгырап торсын иде. Һәр вакыт эче тулы булсын иде. Без бик каты шатланып, сөенеп утырдык. Әле мәчетенә кирип, намазларыбызны да укып чыктык. Безгә бик каты шады. Мәчет бик каты матур төзелгән, субханалла. Мөфтиятның иҗтимагый советы рәисе, төзелешнең кураторы Артур Котельников белдергәнчә, киләчәктә бу мәчет янәшәсендә уку-укыту биналары белән бергә хәләл кафе, кибетләр, кунакханә, типография, машина югычлар, гомумән зур мәйданда социаль объектларда байтак булачак. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.